ашка сыймаслык хәл. Чайка лагерында безнең боинский отходы тотып атканнар. Юл читендә сары калдыклары табылган. Йыгылып төшкәнме, сикергәнме? Шәһәр хастаханәсенә 9 яшьлек малайны алып киләләр. Яңа акчаларда Казан күренеше булсын. Без бик борчылабыз. Казан сүрәте безнең купюраларда төшергә тиеш. Түбән Камада масса күләм акция узды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Чайка лагере белән яңа төзелә торган бистә янында шалынган сары калдыклары табыла. Билгесез кешеләр аларны юл читенә үк ташлап калдырганнар. Калдыклар биредә бер атнага якын вакыт яткан, дип фаразлый белгечләр. Шуңа да якын тирәгә тынчу ис тарала. Тирәюндә куркыныч күренеш хөкем сөрә. Сарык башлары, туналган тире, хайван тояклары аунап ята. Аларны таратырга кыргый җәнлекләр дә ярдәм иткәндер. Монда борынны капламыйча йөрерлек түгел. Сосы ис килә. Чайка лагерында безнең боинские отходы тотып атканнар. Аткан кешеләр, конечно, бу Аллаһтан курыкмыйлар, потому что бу, наверное, бәйрәмнән соң калган отходлардыр. Потому что была атырга ярамый. Һәр бер санкционированный суя торган җирләрдә аларның подрядный договорлары бар иде. Алар бөтен суйганнан соң калган сарык тирләрен, башларын, ишәгеләрен ската могильникка чыгардылар Шәңгәлчегә. Дөрес Корбан гаете үткәнгә 2 атнадан артык вакыт узды. Шуңа күрә әлеге хәлне аның белән генә бәйләү дөрес булмастыр. Сали хәзрәт Ибраһимов мондый вакыйганы ислам дине канунлары өчен ят булуын ассызыклады. Сиякларны урнаштырырга кирәк ди. Ул кайдадыр шипкә ташларга түгел дип кайдадыр күмеп күрә кирәк. Ул безнең гадәт ул. Менә бабалардан килгән гадәт. Коръән сөннәт буенча, пәйгамбәрләребезнең хадисләр буенча, кайдадыр юл каршында, юл кырында нәрсәдер ташлау ул вообще дингә каршы эшләгән нәрсә инде. Гынах дип санала ул. Әлеге күренешкә чай клайры белән яңа төзелә торган бистә янындагы мәйданда тап булалар. Белгечләр фаразлавынча, хайван сөякләре монда берничә көн яткан. Афанас авыл җирлеге башлыгы ветеринарий күзәтчелеге белгечләрен чакырткан. Алар үз чиратында хайваннарда йогышлы шир булмавын ачыклап, әлеге урында дезинсекция үткәрәләр. Гөлия Нигматуллина, Александр Комаров, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Бүген Химиклар проспектындагы 57-нче йортның 7-нче катыннан 9 яшьлек мала йыгылып төшкән. Бәхеткә бала исән кала. Табиблар аның тормышы өчен 2 сәгатьтән артык вакыт көрәшә. Фаҗиханың төгәл сәбәпләре әлегә билгеле түгел. Шунысы мәгълүм. Бу вакытта ул өйдә үги атасы белән бергә булган. Тикшерү бара. Тукай урамындагы 5-нче йорт каршында машина тегермеше астына 93 яшьлек хатын-кыз эләге. Ул хастаханәгә озатыла. Бер сәгать алдан травматология бүлегенә 6 яшьлек малай китерелә. Авария Тынычлык проспектында була. Югары температура, өшү, хәлсезлек. Тычкан безгәге авыруының беренче симптомнары шундый була. Соңгы 2 атна дәвамында Түбән Камада 13 очрак теркәлгән. Узган елда бу вакытта әлеге ширне 3 кеше йоктырган була. Кич белән тотынды этот. Туңарга тотындым. Колтырата теге, карасам хатын эти футболки, чистый футболки юшлен дә сразу. Баш авырта, не могу. Үлчәсәм температуру 38-8. 77 яшьлек Равил Газизов тычкан бизгәген бер атна элек бакчасында йоктырган. Әмма башта ул үзен салкын дигән дип уйлый. Икенче көнне тән температурасы 40-ка кадәр менгәч, ашыгыч ярдәм чакырта. Хәзер яхшы, чувствую. Нәзерәк бар слабость тыгы, торам тыгы, баш әйләнә нәзерәк тыгы, йөрергә дә авыр. Түбән Камада соңгы ярты ел эчендә тычкан безгәге белән авыручы 54 кеше теркәлгән. Шуларның 45-е июль, август, сентябрь айларына туры килә. Табиблар әйтүенчә, тычканнар күбрәк язын һәм көзен актив була, чөнки бу вакытта урамда әле җылы, бакчаларда ашарлык ризык та бар. Яз көне бакчаларда эшләгән вакытта башта бакчаларга баргач тагын бер кат җыештырып чыгарга кирәк.
анда калган ашамлыкларны калган мусалайбай убирай китерге кирәк, җыештырган вакытта кулларга перчатка кияргә кирәк, обязательно маска кияргә кирәк. Табигатта ял итәргә яратучылар да сак булырга тиеш. Бигрәк тә балалар белән чыкканда берничә кагыйданы үтәү мөһим. Балалар белән табигатькә чыкканда, ашамлыкларны алганда, аларны специаль контейнерларга алырга кирәк. Балаларның тоже кулларын юдырып, бергә утырып ашарга кирәк. Но ашаганда инде обязательно җәйме җәйергә кирәк. Бәхеткә Түбән Камада әлегәчә безгәк авырыннан үлем очраклары теркәлми, ә менә биредә ятучыларга 15-25 көн дәваланырга туры киләчәк. Аннары да үзләрен сакларга кирәк була. Физик активлыкны киметергә, салкын тидермәскә һәм башкалар. Хастаханәдән чыккач пациентлар бер ел дәвамында табип күзәтү астында булырга тиеш. Шунысы да бар, тышкан безгәге белән авыручылар гомерлек иммунитет ала. 200 сумлык акчаның символы булу өчен тавыш бирүдә Казан 2-нче урында. Исегезгә төшерәм, Россия банкының 200 һәм 2000 сумлык яңа банкнотларында урын алу өчен шәһәрләр арасында көрәш бара. Түбән Камада әлеге конкурсны хуплап флешмоб тавызды. Әгәр дә сез үз тавышыгызны бирергә өлгермәсәгез, моны 7-нче октябрьгә кадәр башкарып була. Бу акция 200 һәм 2000 сумлык яңа купюрада Казанның символлары сурәтләнү өчен тавыш бирүгә игътибар җәлеп итү максатыннан оештырыла. Флешмоб Кама яры буенда үтә. Без бүген официаль акциядә катнаштык. Безгә бик ошады, балалар бик әйбәт үзләрен тоттылар, әйбәт бийделәр, бик матур булды. Чарада шәһәребезнең актив яшьләре һәм гади түбән камалар катнаша. Алия Закирова монда укытучысы тәкъдиме белән килгән. Мероприятиедә күп кеше иде, кызыклы иде. Без биедек, җырладык. Үз тавышыгызны СМС аша гына түгел, социаль челтәр буенча да яулап була. Шулай итеп, бер кеше 4 тапкыр тавыш бирә ала. Без бик борчылабыз. Казан сүрәте безнең купюраларда төшергә тиеш. Без үзебездә голосовать иттек. Контакт сетендә һәм телефон аша голосовай үзебезнең голосны бирдек. Бу акцияны безгә Әлмәш шәһәре тәкъдим иткән, ә без эстафетаны Яр-Чаллыга юллыйбыз. Әлеге Центробанкның конкурсында Казан шәһәренең тавыш бирүенә шәһәребезнең барлык яшьләре дә катнаша ала. Сайлау tvrossiya.rf сайтында 7 октябрьгә кадәр барачак. Илнар Нурәхмәтов, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Татарстан китап нәшрияты 11-нче халыкара китап хезмәттәшлеккә юл күргәзмә ярминкәдә катнашты һәм җиңү яулады. Чарага 20-дән артык илдән вәкилләр килде. Нәшрият күргәзмәгә килүчеләрне татар, рус һәм инглиз телләрендә чыккан иң яхшы басмалар белән таныштырды. Ак памык төркмән халык әкиятләрен татар һәм рус телләрендә бастырып чыгарган өчен нәшрият директоры Илдар Сәгъдәтшин махсус диплом белән бүләкләнде. Рустам Миннеханов Канада татарлары оешмасы вәкилләре белән очрашкан. Торонто шәһәрендәге оешма дөнья буенча иң үсеш алганнарыннан санала. Татарларның саны 700-гә җитә. Сабантуйларда исә ел саен 3000-дән артык төрки халыклар вәкилләре катнаша. Татарстан президенты очрашуда татар телен, гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятен саклап калуга өлеш керткән өчен оешма вәкилләренә рәхмәтен белдерә. 30 сентябрьда Казанда татар филармониясы паркында истәлекле агачлар утыртылачак. Алар Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов һәм Татарстанның халык артисты Флюра Сөләймановага багышланган. Әлеге традиция узган ел барлыкка килә. Беренче үсентеләр Россия һәм Татарстан җәүһәрләре Илхам Шакиров һәм Әлфия Афзалова тарафыннан утыртылган. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имен булыгыз.
Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 29 сентябрьдә Түбән Камада болытлы көн көтелә. Көндез температура 13, төнлә 9 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төрек көмеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җил төньяк көнчыгыштан секундына 5 метр тизлеккә кадәр.